Миләүшә Каһарманова. Көндәшләр. Ике гасырдан артык утырып, яртылаш җиргә сеңгән таш келәт бүген дә хуҗаларына хезмәт итә. Анда һаман да дөньялыкта кирәкле булган мал-мөлкәтне, кулланудан чыгып та ташларга ярамаган иске нәрсәләрне саклыйлар. Төп йортка кайтып төшкән һәрберсе, аннан кала бу затка бәйләнеше булган туган тумача берәр җаен табып, монда кирип чыгуны әллә ни күрә. Үзе бер музей буклетте. Чынлап та, нәрсә генә юк. Ә асылда, һәрберсе шунда агач киштәләрнең иң түрендә утырган җиз самавырны. Ру тарихында яшәгән гыйбрәтле вә соклангыч риваятның бердән-бер тере шаһитын күреп калырга керә. Җиз самавыр үз дәүрен яшәп үткәргән, бер колагы өзелеп чыккач, кабаттан ретеп ябыштырылган, кайчандыр ялтыр булган йөзе дә тоныкланып калган, урыны белән тут алган ядкәр, килүчеләргә дә, озак текәлеп торучыларга да, сыйпап-сыпырып караучыларга да илтифатсыз гына утыра бирә. Монда түгел аның уйлары да, җаны да. Бу заманның әлеге көнендә аның тик шушы буйык гәүдәсе генә тора. Ә күңеле аның теге заманда бәхетле дә, михнәтле дә, үз дәүрендә. Сөләйманы янында, Канифәсе белән Кинҗәбикәсе түрендә. Иренең икенче хатын алырга ниятләвен ишеткән Канифәнең кулыннан сөтле чиләге төшеп китә язды. Чиләк тоткасын тотып калса да, агы ярыйсы чайпалып, итәген чылатты. Башыннан яшен тизлеге белән нигә, ни өчен дигән сораулар үтсә дә, бишә асылы алдарак бәреп чыкты. Кемне? Шулай диде дә, телен тешләде. Бу сорау үзе үк ризалык билгесе иде. Нәрсәгә сиңа икенче хатын дип шәрелдәп, елап, яки һич югы аркылы төшеп карышу урынына кызыксынып тора. Кызыксынды да шул. Сөләйманы яшьлегенә яшькән, җандай күргән ире, аның янына кемне тиң итеп куя ала икәнне белергә теләве, бөтен башка уй теле хисләрен таптап алга йөгереп үткән дә киткән иде шул. Гаделгәрәй агайның Кинҗәбикәсен. Кинҗәбикәне? Әйе, ир хатынының югалып калган, хәтта купшы авызы ачылып киткән сылу йөзенә төбәлеп карады да, өстәп куйды. Синең ризалыксыз түгел инде. Канифә аны ишетмәгән кебек өйгә атлады. Иренә аңлаешлы итеп нидер әйтер дә, киңәшләшер хәлдә дә түгел иде хатын. Алдагы көннәрдә дә иренең ниятенә каршы чыгар сүз дә, дәлил дә тапмады Канифә. Аны телсез һәм чарасыз иткәне уртак балалары юк. Укымышлы, абруйлы, хәлле Сөләйманга якын тирәдә бердәй булган, көрәшләрдә бил бирмәгән, кирәк җирдә сүз әйтә, эшен дә башкара белгән мәртәбәле, гайрәтле иргә 4 хатын алганда да гынах түгел икәнен дә аңлый. Заманында үзе дә бит кайдадыр Зәйнулла Ишан мәдрәсәсендә укып кайткан бу сөлек кебек белемле егеткә бер күрүдә гашыйк булды. Сөләйман да аның нечкә сынын, шымырт кара күзләренең иркә карашын, йөзен ача биреп яшерен елмаеп үтүләрен сизмәде түгел. Шибәр кызның уңай карашын сиземләде дә, яучылап алып та куйды. Бер көндә үкенгәне юк шуннан алып. Ире иркәләп сөеп, саклап тәрбияләп кенә тора. Үзе дә аны бер көн күрмәсә дә сагынып өлгерә. Яшәүләренә 7 елдан артса да, аралары һаман да кайнар әле. Барысы да бар, бөтен нәрсә җитеш кебек. Тик нигәдер балага гына уза алмый. Шунлыктан иренең икенче хатын дип авыз ачканын да кире кагар хокукы юк. Әмма йөрәген үтә дә яндырган бер нәрсә бар монда. Ире күз салган кыз, авылда бер дигән чибәркәй. Урта чагына көн иткән Гаделгәрәйнең иркә Кинҗәбикәсе. Үткәндә елгада кир чайкаганда гына кызлар арасында сылулыгы, нәфислеге һәм әллә нинди бер илһамлы терелеге белән аерылып торган кыз баланы бу ни җиткән икән? Кем бәхтенә үскәндер дип күзәтә биреп торган иде. Ә ул
Менә кем бәхетенә булмакчы. Димәк, Сөләйман да күреп шәйләп йөргән сылукайны. Шушы уйларыннан үз алдына үзе кабынып янып киткәндәй була Хәнифә. Бар син, бүлешеп кара иреңне. Бүлеште. Олы хатын буларак, Тарантаста ире белән парлап утырып барып, кыз йортында никах укытып, мәһәр салып, аяк астына ак мендәрләр ташлап каршы алып, башлап йөреп ихата эчендәге бәләкәй өйгә күчерешеп, урнаштырышып бирде әле. Йола кушканның барсын да үтәде. Артык түшәлеп тә китмәде. Әмма ирен кимсетерлек, аның күңеленә хуш килмәслек бер караш, бер да күрсәтмәде. Ире куйнына яшь кәләш алган төнне түгелеп елап үткәрсә дә, ул иртәнге чәйгә зур йортка килеп кергәндә, өстәл аш яулыгына тәгам ризыгын тезеп чәйгә көтә иде инде. Сөләйман бер нәрсәдә булмагандай, аяк чалып каршыга утырды да, нидер дип сүз башламакчы иде. Олы хатынының кызарып шешенгән йөзен шәйләп алды. Ни булды сиңа, Хәнифә? Хәнифә эндәшмәстән үҗәтләнеп чәй ясый иде дә соң, сатлыкҗан яшьләре чуп-чуп итеп кәсәсенә тамды. Я. Иренең шушы йомшак сүзе таман гына булды. Хатын кул башына салган сөлгесе белән битен каплап шыңшып җибәрде. Ахырда Сөләйман турып килеп, хатыны янына утырды. Иң башыннан сыйды. Алайда тынычланмагач, кечкенә бала шикелле итеп, күтәреп алып алдына утыртты да, күкрәгенә кысты. Елама, Хәнифәм. Син минем монда, йөрәгемдә генәсең. Елама, матурым. Синең өчен берни дә үзгәрмәячәк. Я, алай итмә. Син бит акыллы хатын. Ярсу басылып, тынычлангач, иренең түшенә сарылып утыра бирде Хәнифә. Тик артык онытыла алмады. Сизгер борыны, иренең иң башы, муен тирәсендә ят исенә тойды. Әшкелтем ширбәтле бер хуш ис иде ул. Шит хатын исе. Мин чәйне кайнарлатам. Бар син теге көндәшемне алып кер. Шулай итеп, тыныч кына яшәп киттеләр. Моңача ничә буын ата-бабалар шулай гомер иткәнне бер Хәнифә генә үзгәртә алмый инде.